Рәзилә, беләсеңме нәрсә бу? Нәрсә соң? Бу кабыклы карабодай. Юк, без менә мондый карабодай ашаган да юк. Хәзер без аны чистартабыз да, син ашаган карабодай була. Шулаймы? Әйдә, киттек. Киттек. Хәерле көн, дуслар! Татарстан журналы Әбидә кунакта тапшыру бүген Әлки районының Базарлы Матак авылына килде. Базарлы Матак ул район үзәге инде безнең кемнәр бу яклар белән таныш түгел. Һәм без биредә музейда музей Сергей Михайлович Лисенков исемен йөртә. Ни өчен икәнен аның соңрак сөйләрбез. Һәм без бүген биредә э, киледә карабодай тарттырабыз. Төябез. Әйе, менә Чулпания апа э, төзәтте. Чулпания апа безнең Карга авылында яши һәм бүген бирегә махсус без аны алып килдек. Чулпания апа, исәнмесез? Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһ вә бәрәкәтүһе, балалар. Рәзилә белән Ризәлә гадәттәгечә Чулпания апа менә сез аларны оныкларыгыз дип күз аллагыз инде, әйме? Әйе, әйе. Һәм менә әби дәвәни буларак, дәвәни кеше буларак югала барган шөгыльләрне сез аларга күрсәтсәгез иде. Менә сезнең чорда, сезнең заманнарда карабодайны ничек тияләр иделәр? Менә шул хакта сөйләп китсәгез, бик рәхмәтле булабыз. Элекке бит карабодай ярмасы да юк иде, тары ярмалары да юк иде. Без аларны үзебез эшлидер идек. Тарыларны түә идек, карабодайларны пешереп, казанда пешерәбез, нидә печтә киптерә идек, аннары түәдер идек. Анысы яхшы, ярый, тиз түелә карабодае. И тарысы авыр түелә иде инде, барыбер төя идек шул тарыларны. Аның кыстыбыен пешерәдер идек, бәлешен пешерәбез, боткасын. Аннары соң әле аның ярмасын яңадан кайнар суда юып, яңадан киледә түгеп, он ясыйдыр идек тә, кыймагын пешерәдер идек. Ул кыймакның тәмлелекләре бик тәмле була иде инде улар. Әбекәй, эшне башлыйбызмы инде? Башлыйбыз, кызым, эшне башлыйбыз. Бу сезнең вак чордагы кабыклы карабодай? Әйе, бу безнең чордагы кабыклы карабодай. Аны баштан пешерәсең казанда, аннары соң печтә киптереп түя идек инде. Менә бу шулай эшләнгән инде, пешергән, печтә киптерелгән. Менә хәзер шуны килегә салабыз да төябез. Аннан ярма була инде ул. Бәлешкә дә, бәлешкә инде бигрәк бәлешкә. Әйдәгез, башлыкмы? Башлыйк, давай. Сал, кызым, шунда. И аны төярсез аннары соң. Менә хәзер төясез инде. Дөрес төяме? Дөрес төясең, дөрес. Әле карабодай җиңел төелә ул. Менә аның тарысы була, тарысы озак төелә. Тарысы шулай авыр төелә. Авыр төелә тарысы, тарысы авыр төелә. Без аны әниләр вакытында, әниләр бирәләр инде безгә дә, без аны әниләр вакытында йырлый-йырлый төя идек әле. Урманнарда йөргән чакта адаштым юлларымны, күңелем йомшак елармын дип бирмәдем кулларымны. Менә шулай йырлый-йырлый төядер идек. Йырлый-йырлый түгәстән армыйсың. Куллар арып китә. Арый, арый, куллар арый, арый, арый. Куллар арый. Нәрсәдер килеп тә чыга инде. Була инде, була, менә хәзер ярма була инде, ярма була, ярма була. Тукта, килеп чыкмый әле бу, катырак киергә кирәк. Әбекәй, ә сез карабодайны шулай ничә яшьтән түә идегез? Кызым, без 10 яшьтән, 9 яшьтән түдем инде, карабодай да түдем мин, тары да түдем мин. Бер вакытны әни тары түәргә әйтеп калдырды да, мин тарыны түдем, түдем бик озак кына да, әтте инде пич башына куярсың ди, кувшинга салырсың ди, элекке кувшиннар бар иде. Кувшинга салдым да, мич башына куйдым тары ярмасын. Үзем дә мендем нәрсәгәдер, берәр нәрсә калган булгандыр мич башында. Төшкән чакта күлмәгемә эләкте дә, кувшин да төшеп ватылды, тары ярмасы да чәчелде. Эй, курыктым инде, курыктым. Еладыгызмы? Елаганмындыр инде, еладым да инде, әни кыйнар дип курыктым да, әти кыйнатмады, рәхмәт. Эй, әйбәт булгандыр инде сезнең әтиегез. Әтием дә әйбәт, әнием дә әйбәт иде, алай да бит жалко, жәл инде шул хәтле. Әбекәй, булгандыр инде бу. Юк әле, кызым, булмады бу. Моны әле иләргә кирәк. Иләгәстән була ул аннары соң. Ана җилпуч, алып бир, кызым. Ил, ана иләге, иләген алып бирде. Менә шунда куеп илибез без аны. Иләк. Сал, менә моннан сал алып. Алып Хәзер сал, салыргамы әйе, инде? сал алып. Күп сал. Менә хәзер, менә хәзер илибез без аны. Менә хәзер илибез. Менә аның ана өстә кала булары, аста ана яхшы ярмалары төшә. Ана ничек Ярма. Әйе, ана ничек була бит ул. Менә. Ана ярмалары. Килеп чыга. Аһа, менә шунда була инде ул. Иләп кара, менә шулай минем кебек иләп кара. Иләмисез. Алай иләмиләр шул хәзерге яшьләр. Булды ана. Менә чисталары чыккан. Менә тип чиста булды менә хәзер. Менә хәзер бәлеш сал да аша. Әйе. Ботка да пешереп була инде хәзер. Ботка да пешереп була, бәлеш тә салып була. Әнә нинди асыр булды. Молодцы. Шундый тиз эшләдегез, дөресен генә әйткәндә, мин озаграк булыр дип уйлаган идем. Чөнки гөбедә май ашлаганыбыз бар. Чулпания апа, әйме, анда бер ике әйе, бик озак булды, 2 сәгатьтән артык. Ә кара бодайны төясе җиңелрәк ахрысы. Сез минем белән килешәсезме? Килешәм, килешәм. Кара бодай гөбатламак, ян бирмәк дигәннәр әвәлегеләр. Шул хәтле авыр булган гөбатлау. Анда бит каймак атламыйсың, сөтнең өстен җыясың да, шуны атлыйсың, атлыйсың, атлыйсың. Аннары соң анда инде аптырагач әниләр, бар әле, нигә чыгып кер әле, нәрсә бар икән йортка. Чыгасың да, нәрсә бар, чыпчык очып китте, тиз нитә инде ул. Тиз төшә була инде. Төшсен өчен, Әйе, чыпчык очып әйе, киткәч, син өчен инде. тиз төшсен өчен инде. Аннары соң бер мут кына малай булган инде. Бар әле улым, карап кер әле дигән. Хәзер чыкканда нәрсә бар иде, нәрсә күрдең? Сыер иде, ятып тора иде дигән. Ансыз ак инде димәк. Ансыз ак булачак инде шунда. Әйе, әйе. Менә шундый йолаларда булган инде, Әйе. шундый йолаларда Чулпания булган. апа, менә сорау бар әйме. Бу килеләрне авылларда ясыйлар идеме? Авылларда, авылларда осталар ясый аны, не, плотниклар дип ата ала инде, оста. Бу нинди агачтан? Имәннәнме ул? Имән, имәннән, имәнне казыйлар, аннары соң аны Чыкыйлар инде. Чыкыйлар, аннары аның эчен яндыралар. Әйе. Аннары ул ана шундый ни була, и шуны Шомарталар. Шомарталар. Ул эрәт бөтен кешедә булмый ул, аны сорап чыгасың, берәр ясаган кешедән сорап чыга идек әле аны. Бөтен кеше ясамый аны, аны шул ниләр генә, осталар гына ясый. Әни, әйдә бүген бу кара бодайны өйгә кайтып пешереп башлыйбыз. Яхшы кызым, сөйләштек, шулай итәрбез. Менә кичке ашка инде планнар безнең бар, әзер, әйме? Чулпания апа, бик зур рәхмәт сезгә. Менә шушылай кадерле истәлекләрегез белән бүлешкәнегез өчен зур рәхмәт сезгә, Чулпания апа. Исәнлек, саулык телибез сезгә, ярыймы? Амин. Кызларга менә шушындый зур дәрес бирдегез. Амин. Кызларыңны бик яраттым, бик яраттым, бик матурлар, бик әйбәтләр, бик матурлар, молодецлар. Исән сау булыгыз, исән сау үсегез, исән сау укыгыз, яхшы укыгыз, яхшы урыннарга эшкә урнашыгыз. Илаһи Раббым, Аллаһым, я Раббым. Амин. Кадерле дуслар, тапшыру алагына якынлашты. Шуның белән Татарстан журналының YouTube каналына язылыгыз, безнең белән бергә калыгыз. Әле безнең сәяхәтләр, сәфәрләр алга таба да булачак. Ә бүгенгә хушыгыз. Сау булыгыз. Безнең музеебыз 2002 елдан бирле эшли башлады. Безнең музеебызда 20 меңнән артык экспонат бар һәм дә безнең 7 залыбыз. Бу здание безнең борынгы 19 гасыр башында төзелгән зданиеның берсе итеп санала. Безнең Базарлы Матак авылында бик күп сәүдәгәрләр йорты бар. Шушы сәүдәгәрләрнең йортының берсе Сергей Михайлович Лисенков йорты. Без бүген яңа сүзләр өйрәндек. Иләк, Хисап, киле, җилпүш.